Татарстанда көп кенә район үзәге бар, һәр берсенең үзенә хас бер матур бизәге бар. Барсына да җырлар яздым, үпкәләштән булмасын, Мөхтәр уйный, Җәвид җырлый, остальные тыңласын. Biz үзебез азнакай, җирдә бездә күптә ай, хәерчеләр үле бетте, бездә хәзер барда бай. Их, Аллат, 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 колхоз бакчасын, алагыз колхоз бакчасын, барыбер бирми акчасын. Biz үзебез сабалар, утлар якты яналар, кичтән салган нәрсәләрен иртәнгенә алалар. Biz үзебез сабалар, йөрәккә ут салалар, имеш бездә кызлар беткән, ирләр ялгыз калалар. Кит инде шулай була менә. Хатын кыз бетәр ди, вай. Biz үзебез Чистайдан, хатын алдым Кытайдан, Кытайдан игә кайтканчы бала тапты 3 айдан. Әстәгъфирулла. Ишәк иштән ишкән идем, басып булмый аякка, безнең колхоз рәисе таяндырды таякка. Biz үзебез тәттешле, кызлар бездә зур түшле, яшьләрнең бөтен белгәне эттешле дә төртешле. Кит инде. Их, Аллат, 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 Алла, ике беләгем, колхоз таралганга дустым, яна минем йөрәгем. Колхоз таралганга дустым, яна минем йөрәгем. Татарстанда күп кенә район үзәге бар, һәр берсенең үзенә хас бер матур бизәге бар. Барсына да җырлар яздым, үпкәләштән булмасын, Мөхтәр уйный, Җәвид җырлый, остальные тыңласын. Biz үзебез азнакай, җирдә бездә күптә ай, хәерчеләр үле бетте, бездә хәзер барда бай. Их, Аллат, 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 колхоз бакчасын, алагыз колхоз бакчасын, барыбер бирми акчасын. Biz үзебез ютазы, асырыйбыз йорт казы, ир белән хатын арасын көчегенә бутады. Заразы. Кияу көшесі белән бәрәңге казы икән. Көшесенең башында каска. Күрше ире, "Карале, нишләп син бәрәңге алганда көшенең башына каска кидердең?" дигәч, кияу балакай, "Аслашай, күрәккә балчык каткан сайын кыйма буена барып булмый бит." Biz үзебез мөслимнән кем икәнне белсеннәр, үпкән чактан эзен калдырып атмаладис дисеннәр. Между прочим, убышыны ирләр уйлап тапкан, хатын кызның авызын башкача тымалап булмый. Biz үзебез биттирәш, Казан белән янәшә, бер дигән татар егете марҗа белән ярәшә. Кит инде. Уят. Biz үзебез сарманнан, тахмил булмый салганнан, бездә халык беле бишә баш төзәтә калганнан.
Чаллыдан 30 шақырым большой город Минзәлә. Син мақтана торган нәрсә бар бит брат миндә дә. Нәрсә бар миндә. Нәрсә Эх, талла, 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 ике беләгем Колхоз таралганга дустым, яна минем йөрәгем. Яна, яна, яна минем йөрәгем.